Зейнің туған яқны үйрену музейында жерлі рәсім ұсталарының көргезмелері ашылды. Россияның рәссамнар бірлігі ағзасы Елена Курносованың картиналары әркімні соқландыра. Беріде оның 51 сәнғат әсері орын алған. Очень близкая тема – это портрет и все, что связано с человеком, все, что связано с жизнью человека. Больше всего, конечно, это портрет. Меня всегда привлекала эта тема, потому что сам человек – это и есть целый мир, целая вселенная. Зей рәссамы Елена Курносова күбрәк пастель техникасын кулланып иҗат итә. Бу алым белән ясалган картиналар төсләрнең йомшаклыгы, чиста булуы белән аерылып тора. Хезмәтләрдә күбрәк кеше сурәте, гүзәл табигать, натюрморт сурәтләнгән. Әмнә бу гади булмаган тәлинкәләрне Зей кызы Гөлнара Ищанова бизәгән. Күргәзмәдә рәссамның 15 иҗади җимеше белән танышырга мөмкин булды. Тәлинкәләрне бизәү күп сабырлык таләп итә ди оста. Сначала я просто находила картинки в интернете и срисовывала, именно прям полностью срисовывала. А потом уже, когда появился опыт, я уже сама делала какие-то эскизы и уже по этим эскизам рисовала тарелки. Күргәзмә ачу чарасы матур чыгышлар һәм мактау сүзләре белән үрелеп барды. Осталарга рәхмәт хатлары тапшырылды. Зей рәссамнарының хезмәтләренә торган күргәзмә Туган якны өйрәнү музейында февраль уртасына кадәр дәвам итәчәк. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.